1445 нче хәдис, Ан Әби Сәгыйдин әл-Худри марфуган. Әби Сәгыйд әл-Худри хәбәр итә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, Ама әһлун нари аллазина хум әһлуха ва фи риваятин аллазина ла яридуллаху юридуллаху азза ва җал ихраҗухум. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, чынлыкта, ягъни хәзер Чынлыкта утка утка эләккән кешеләр, ягъни ут әһелләре, ва бер риваятьтә килә, Аллаһ бу кешеләрнең уттан чыгуларын теләми. Ягъни бу монда бу хәдистә мәңгелек утта каласы кешеләр турында сүз бара. Фәиннәһум ла ямутуна фиһа ва ла юхьюн. Чынлыкта бу кешеләр җәһәннәмдә яшәмәячәкләр. Яшәмәячәкләр һәм үлмәячәкләр дигән. Үлмәячәкләр дигән, чөнки без беләбез, кыямәт көнендә үлем булмаячак. Җәннәт әһелләре дә, җәһәннәм әһелләре дә мәңге яшәячәкләр. Мәңге яшәячәкләр. Килә хәдистә, кыямәт көнендә кешеләр төркем-төркем басып торганда, җәннәт әһелләре дәген, җәһәннәм әһелләрдән әпкилерләр үлемне. Әпкилерләр үлемне һәм әйтерләр, эй, җәннәт әһелләре, карагыз. Эй, җәһәннәм әһелләре, карагыз. Һәм бөтен кешеләрнең башлары борылыр шунда таба. Һәм шунда үлемне юк итерләр. Үлемне юк итерләр һәм әйтерләр, моннан соң бүтән үлем булмаячак. Моннан соң бүтән үлем булмаячак. Һәм шунда алып килерләр хайваннарны. Һәм бөтен хайваннарны Аллаһ тузанга әйләндерер. Һәм җәһәннәм әһелләре моны күргәч әйтерләр, эй Раббым, безне дә тузанга әйләндерче. Безне дә тузанга әйләндерче, безнең җәһәннәмгә керәсебез килми. Әйтерләр, юк. Моннан соң үлем булмаячак. Шуңа күрә бу хәдистә әйтелә, җәһәннәм әһелләре, ягъни аларда үлем булмаячак һәм алар яшәмәячәкләр. Ни өчен яшәмәячәкләр? Әгәр бүген берәр урын өстендә яткан, авырып, азапланып яткан кешене күрсәк, бер авыруга чыдый алмыйча, бу кеше яшиме? Юк, бу яшәү түгел. Бу кеше яшәми, бу кеше газапланып ята. Шулай ук җәһәннәм әһелләре дә гел газапта булачаклар. Гел газапта булачаклар һәм алар шуңа күрә яшәмәячәкләр анда. Бу яшәү түгел, Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Ла ямутуна фиха ва ла юхьюн. Һәм алар анда үлмәячәкләр дигән, яшәмәячәкләр дигән. Валакин насу асабатхумун нару бизунубихим. Ләкин җәһәннәмдә булыр шундый кешеләр. Болар тәүхид ияләре, мөселманнар. Ләкин алар үзләренең гөнаһлары өчен шушы җәһәннәмгә эләккәннәр. Юридуллаһ газза ва җәл ихраҗухум. Һәм Аллаһ боларның чыгуларын тели, ягъни Аллаһ субхана тәгалә боларны чыгарачак, чыгарачак. Фәаматахум имататан. Һәм көннәрдән бер көнне Аллаһ боларны үтерәчәк шунда җәһәннәмдә, бу чыгасы кешеләрне. Ягъни хәтта иза кану фахман узина бишшафаати. Ягъни болар боларның хәлләре шундый булачак, болар күмер шикелле янып бетәчәкләр. Ягъни бу кешеләрдән бары тик бер күмер кисәге генә калачак. Һәм боларга шәфәгать кылырга әмер ителәр. Без башта алдагы хәдистә алдык бит, мөселманнар боларга шәфәгать кылырлар. Фәҗиу бихум да дабаиру дабаиру. Һәм шул вакыт бу кешеләрне күмергә әйләнгән мөселманнарны күш-күш күш-күш әп килеп җыеп алып килерләр. Фәбуссу галя анхарил җәннә. Һәм җәннәт елгасы кырые буенча күш-күш куеп чыгарлар шушы күмергә әйләнгән кешеләрне. Сумма кыйлә я әһләл җәннәти афиду алейхим. Һәм шунда әйтерләр, эй җәннәт әһелләре, бу кешеләргә су сибегез. Бу кешеләргә су сибегез. Фәюнбитуна нәбәтә әл-хиббәти такуну фи хамили сәйл. Һәм инде бу күмергә әйләнгән кешеләр шушы күмер эченнән ташкын су алып килгән орлык пычрактан калкып, тышып чыккан шикелле, шулай торып тышып чыгырлар. Шушы күмердән үсеп чыгырлар. Баракаллаһу фикум. Аллаһу алям.